Bizning бар үтәле менә аналитиклар. Әле яры алар бар. Нәрсә эшләп? Анализ ясап утыручылар, санап утыручылар махсус юкка гына хезмәт хакы алмыйлар бит инде алар эшлиләр. Менә санап чыгарганнар уртача, менә алар 48% яшәүчеләрдән сораштыру алганнар. Кайсы регион икән язылмаган, Россия буенча дип фаразлыйм инде. Сораштыру алганнар, күпме чыга икән уртача бәя баланы мәктәпкә җыендырырга. Беренче сыйныфка. Беренче сыйныфка. Ничә сум дигәннәр? 53 мең. Беренче сыйныф. Малаймы, кызмы? Уртача. Малаймы, кызмы айырып тормагандар. Мөһим түгел. 53 мең. 53 мең. Монда униформа, спорт белән шөгыльләнү өчен спорт киеме, ул 25 меңгә чыкса, алар фаразы буенча 7 мең мәктәп уку яракларына, китапларга китәчәк, 5 меңе язу, сызу, каләмнәргә, бит инде канцелярия товарларына, 4 мең ярым рюкзак букчага инде, һәм 12 мең тагын түгәргә кирәк булачак чәчәккә 1 сентябрь көнне бит теге белем көненә, һәм калган башка чыгымнарга дип әйтик инде. Әти чыгымнарга ул теге шелтер, линолеум һәм башкасы. Әти комитеты гадәттә бит инде булганда берәү шундый алдынгы пионер дип әйтик инде. Ну кирәк бит инде онсыз булмый. Ничек инде матур шелтерсез класста бинада укысыннармы ни алар? Гадәттә ул әти комитетында, менә минем фаразым буенча бәлки мин ялгышамдыр, бит. Анда була берәр ханым. Бу ханымның ире әйбәт җирдә эшли. Бу ханым үзе лаек эшләмәй, ул финанслар белән идарә итә. Һәм аның мөмкинлекләре бар дип әйтик инде. Буш вакыты да бик күп. Һәм инде ул төрле әйберләр уйлап таба инде шунда үзенә. Фантазия көчле эшли бит инде. Ул шундый теге кем дип әйтәләр? Затейник. Юк, андый булмаса ул анда эшли дә алмас иде. Аны бөтен кеше эшләп башкарып та чыга алмый. Әти-әниләр комитетында эшләүчегә дә алла ярдәм бирсен, кайвакыт шундый әти-әниләр була бит инде, әйме? Әле бусын эшләп бетерә алмыйлар алар, әле тегесен эшләп бетерә алмыйлар. Менә әти-әниләр комитетында булган бер ханым белән күптән түгел сөйләшеп торганым булды. Төрлесе бар инде ди. Ул бит менә бөтен баланыкы да бер төрле булсын дип тырышасың инде. Бигрәк тә кичкенәрәк булганда, була ди шундый әти-әниләр, юк, минеке булай булсын дип әйтеп. Аннан соң инде балалар бер-берсенә үпкәләшә башлыйлар ди. Шуңа күрә белмим инде, һәр эшнең үз авырлыгыдыр, тик шулай да 53 мең беренче сыйныф җәмәгать. Бу бигрәк әз инде, әйме? Хезмәт хакы артты бит моратлар. Әй шул.